Түбән Ширеккүл авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Югары Ширеккүл авылында игелекле гомер кичерүче. Яраткан газизләрдән газиз әнкәебез. Ягымлы, назлы картаебыз, олы картаебыз. Рәзифә Әкрәм кызы Шәмсиеваны ихлас күңелдән олы юбилее 90 яше тулу уңайыннан кайнар котлыйбыз. Кадерле кешебез, безнең бердән-беребез, күз нурыбыз. Күркәм 90-нчы көзеңне дә синең белән бергәләп, исәнлектә, саулыкта, шат, күтәренке кәефләр белән каршы алыбызга без бик шатбыз. Шундый бәхетле көннәр синең тормыш дәфтәреңә шактый урын алып торсын әле. Җан һәм тән тазалыгы, балалар бәхете, моллык, иминлектән аермасын Ходай. Безнең кадерлебезнең бала чагы, яшь үсмер еллары бик авыр чорларга туры килә. Бар гомере тынгысыз, фидакар хезмәттә үтә. 1931 елның 21 февралендә ачлык, ялангачлык вакытында Түбән Ширеккүл авылында Нәгыймә белән Әкрәм Хөснетдиновларның тату гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Бала чактан ук тормышның авырлыгын татып үсә. Туган авылында белем алганда ук кул белән урман кисүдә катнаша. 7 еллык белем алгач, торфлыкта торф чыгара. Колхозда көлтә бәйли, ашлык суга, ашханәдә ашарга пешерә, сарык карый. Аннары 6 еллап сыер сава. Кәлҗәмәне ашап, бәләкәй чана белән симәнә. 4 иледән тоз ташый. Аннан соң амбарда ашлама бушатуда, урып җыю чорында, салым өюдә катнашкан кадерлебез. Бар эшләрне дә оста, тырыш куллары белән башкарган, һәр эшен җиренә җиткереп үтәгән. Тырыш, намуслы хезмәте бик күп санлы медальләр, хезмәт ветераны исеме белән билгеләнде. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында 1959 елның 18 октябрендә Шәмсиев Әл-Мөхәммәд Шәмсемөхәммәд улы белән чәчләрен чәчкә бәйләп, бер-берсен яратып, тормыш көтә башлыйлар. 4 балаларын да күз карасыдай карап, саклап, яклап, бары йөрәк назларын биреп, җан җылларын тигез өләшеп, яратып үстерделәр. Бүген барыбыз да тормышта үз урыннарыбызны табып, гаиләләр корып, уңышлы эшләп йөрибез. Аллаһка шөкер. Кадерлеләребез 50 ел иңне-иңгә тирешеп, шатлык куанычларны ортак итеп, бик матур, күпләргә үрнәк булып яшәделәр. Кызганычка каршы, бүген әнкәебезнең 90 яшьлек олы юбилеен каршы алганда, әткәебез генә арабызда юк. 2010 елның 18 гыйнварында гүр иясе булды. Урыны оҗмахта булсын. Әнкәебез, Аллаһка шөкер, бүген бәхетле картлык кичерә. Улы Даниил, килене Роза белән бергәләп бик матур яшиләр. Әнкәебез олы яшьтә булуына карамастан җитез хәрәкәтле. 1 минутта тик тора алмый. Малын да карый, кош-кортын да тәрбияли, чәк-чәкләр пешерергә ярата, балаларын, оныкларын җылы бияләй, юкбашлар бәйләп куандырып кына тора. Һәр чак балаларына ярдәм итәргә дә ашкынып кына тора ул. Килгән саен безне тәмле ризыклары, эссе шәйләре, шат елмайган йөзләре белән сагынып каршы ала. Кайтыр юлга чыкканда изге теләкләрен юллап, озатып кала ул безне. Сөекле әнкәебез, без син булганга бәхетле. Синең белән тормышыбыз да матур, яшәешебез дә мәгънәле. Безнең белән син дә бәхетле булып, исәнлек, саулык белән озын гомер ит. Маңгаеңда сырлар, үткән еллар, борчуларың изе ак чәчең, барлык балаң әнкәй рәхмәт әйтә. Котлы булсын 90 яшең.
Кадерле без, озак яшә. Якты нурлар сибеп дөньяга. Без бәхетле яныбызда, һәр чак син исән сау гына булганда. Сине яратып барлык балаларың, кияү киленнәрең, ынык-ыныкачларың. Хөрмәтле Рәзифә Әкрәм кызы, 90 яшьлек якты бәйрәмегез котлы булсын. Бүген сезгә нинди генә теләкләр, нинди генә сүзләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Чөнки сезнең гомер үзе бер тарих. Ул тарих битләренә күз салсаң, анда күпме истәлекле вакыйгалар, кайгы борчу, сагыш белән бергә шатлыклары, бәхетле мизгелләре дә бар. Алдагы көннәрдә дә сәламәтлегегез ныклы булып, балаларыгызның күңел җылысын тоеп, ынык-ыныкачларыгыз өчен сөенеп кенә яшәргә язсын. Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Шул үзлек, сагына шул уйларында гелбез балалар. Әнкәйебез килде яныбызга, күчтән эшкә алып алмалар. Әнкәйебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бүтән җимешләрдән әнкәй алмалары тәмлерәк. Әнкәйебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бүтән җимешләрдән әнкәй алмалары тәмлерәк. Күңелле бергә шәйләр шу, татлы да сыңалма исләре. Әнкәй белән бергә килгән кебек, авылыбызның яты кичләре. Әнкәйебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бүтән җимешләрдән әнкәй алмалары тәмлерәк. Kebek әнкәйемнең сүзләре дә тәмле изгеләр. Яшә әнкәй безне сөендереп, бирсен Ходай озын гомерләр.